әлхәмдүлилләһ, арабызда яшәгән әти-әниләребезне, бабайларыбызны ислам дине буенча тәрбияләп үзебез үскән булсак һәм алар да безне шулай тәрбияләп үстергән булсалар, менә ул йолаларны без күреп үсәбез. Әти-әниләрне ничек озатабыз, әби-бабаларны, күршеләрне. Шуңа күрә бу йолаларны, әлбәттә, шәһәр җирендә балалар китеп, үзләренең тормышларын, үз ояларын ясыйлар. Ну, монда шуңа күрә менә мәчеткә килеп, гыйлем алырга кирәк. Гыйлем алу э, безнең мәчетебездә, әлхәмдүлилләһ, дәресләр алалар. Э, нәрсә дип әйтим, э, бер дәрестә генә, берничә минутта гына ул гыйлемне алып бетереп булмый. Ислам дине ул бик мөһим, бик зур, ничек дип әйтим инде, алган гыйлем алганда өйрәнергә кирәк. Барсын да чын күңелеңнән аңлап эшләргә кирәк. Шуңа күрә монда килгән, менә биргән дәресләребезне без башлыйбыз Аллаһ Тәгаләне тану. Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә кушкан? Иң мөһим китапларыбыз ул Коръән белән Сөннәт. Пәйгамбәребез ничек эшләгән? Менә аларны карыйбыз да һәм дә мин китаплар таратам. Башта гыйлем алабыз. Килдем дә 15 минутта мәет җуып өйрәнеп киттем түгел. Башта гыйлем. Безнең 12 сәгать мәет җуу дәресләре. Бисмилла рахмани рахим. Мөселманнар аптечкасында нәрсә булырга тиеш? Беренчесе, мөселманның мәет юу аптечкасы. Шулай бит? Менә, бик матур. Менә монда барсы да язган, барсы да күренеп тора. Нәрсә булырга тиеш? Сезнең өйдә аптечкаларыгыз бар, шулай бит? Теш авыртса берсен эчәбез, баш авыртса берсен эчәбез, бармак киселсә бәйлибез. Ә менә мөселманнар бер-беребезне матур иттереп озатыр өчен безнең өебездә булырга тиеш менә шундый аптечка. Инде нидән барсак, туры гына барсак, э, список буенча ике пар латексный перчаткалар булырга тиеш, шулай бит. Бу перчаткаларны без сезнең белән мәет жуганда киергә тиеш булабыз. Алар бөтенесе разовый, бер генә кулланабыз да, һәм дә аннарысын нәрсә эшлибез? Ташлыйбыз. Төрле-төрлеләр була. Менә мондый белән кулланырга Нежелательно инде кирәкми, бу бик тиз тишелә. Кирәк латексный перчаткалар, алар сатуда бар, дин кардәшләрем. Менә мондый перчаткалар, менә латексный бик әйбәт. Алар озын булырга тиеш. Кулга кигәч, э, безнең халатларыбызга өскә хәтле күтәрелергә тиеш. Су кермәсен, шулай бит? Иншалла, әлхәмдүлилләһ. Икенче нәрсә булды? Ике пар бахил. Менә ике пар бахил барыгызда да бар инде ул. Хәзерге тормышыбызда безнең әлхәмдүлилләһ. Ике пар маска. Менә ике пар маска. Масканы быел коронавирус булганга күрә бөтенебездә бар. Киеп тә йөрибез, әлхәмдүлилләһ, менә монда да киеп килгәнсез. Үзебезне саклыйбыз мәет жуганда, шулай бит? Төрле авырулар була. Икене алабыз нәрсә өчен ди кардәшләрем? Берсе үземә һәм минем белән булышучы килгән кешегә дә. Тагын ике одноразовый халат. Одноразовый халатлар аптечкада сатыла. Менә бу халатны мәет жуганда бөтенебез менә ике кеше жуа, миндә дә ике халат язган анда. Бу халатны киям. Шулай бит? Мәет жуганда халат киелә һәм дә аннан соң одноразовый нәрсә эшлибез моны? Ташлыйбыз. Шулай бит? Бу халатны тоже икене алып куясыз. Үземә Һәм минем белән җуырга, булышырга килгән дин кардәшемә дә. Ике. Менә бу безнең аптечкабызга барсы да керә. Аннары соң ике данә алъяпкыч. Дин кардәшләрем, алъяпкыч нәрсәгә кирәк була? Менә әбиләр әле тегеп тә куялар, шулай бит үзләренә. Алъяпкыч су ташый торган кешеләргә. Мәет жуганда су ясаучы, су ташучы, су түгүче. Менә шулай Халат киеп куя. Иншалла, сатуда бар болар, боларны алырга була. Үзегез тегеп куйсагыз да була. Бик әйбәт, шулай бит? Әбиләр инде үзләре матур, матур итеп тегеп-тегеп куялар. Үзләре турында уйлыйлар. Иншалла. Ике алъяпкыч. Булды. Хәзер дальше киттек. Карыйбыз ике губка. Дин кардәшләрем, менә мондый савытлар җуа торган ике губка. Кечкенә генә. Менә бу ягыннан тотырга уңайлы. Кулдан беркая да китми. Зур губка, нәрсә җумыйбыз, зур мунчала белән дә җумыйбыз мәетне, губ, зур губка белән дә җумыйбыз. Җуганда мәетнең суы чәчри. Аңладык? Ике. Берсе үземә һәм берсе миңа булышучы кешегә. Һәм бер сабын. Менә мин сабын, обыкновенный сабын. Пожалуйста, бер дә кемдер әйтә, дуру кирәк, мондый кирәк, мондый кирәк. Дин кардәшләрем, сабын. Бәлкем, әби аның белән үзе дә җуынгандыр. Менә шундый люб, любой сабын алабыз. Хозяйственный да жарый. Хәзер да китсәк, Менә менә мондый аптечкага мин кирәк әйберләремне куйдым. Күрәсез, кечкенә генә. Бөтен әйберләрем монда җыелган. Одноразовый капчык. Менә одноразовый капчык. Менә бу одноразовый капчык бөтенебездә дә бар, шулай бит? И дә сезнең дә бар инде. И менә мондый да бар, зурсы да бар. Мәетнең өстендәге әйберләрен салдырганда һәрбер киемен отдельно салабыз. Өстәге простынясын отдельно, ул чиста була, шулай бит. Памперслары була, памперсларын отдельно һәм барсын да отдельно, отдельно салабыз да, отдельно төреп бирәбез. Бөтенесен бергә бутарга мөмкин түгел. Аннан соң тәһарәт чүпрәкләрен отдельно җыябыз монда, аларны җуып, чыйкап, я җандырабыз, я күмәбез. Шулай бит? Шуңа күрә одноразовый капчыклар булды. Лейкопластырь, дин кардәшләрем, лейкопластырь була стерильный, аны беләбез инде лейкопластырьны күргәнебез бар. Менә мондый стерильный лейкопластырь өйдә бар бөтенегездә. Һәм менә мондый лейкопластырь да бар. Бу бик уңайлы. Нәрсәгә кирәк болар? Андый-мондый система булса, мәетнең система кулында. Системаны тартып алмыйбыз, тартып алсак та ялгыш каны чыга башласа, мәетнең каны не свертывается. 5 литр кан ул һәр даим агып торырга мөмкин. Шуңа күрә андый-мондый хәл булса, или мәетнең монда шовлары була, менә шул лейкопластырь белән гысел кыендыргынчак И һәм госел коендыргач ябыштырып куябыз, кан акмасын өчен. Дальше киттек. Камфара. Инде камфараны барыгыз да күргәнегез бар, сатуда бар, шулай бит. Камфараны алабыз да, камфараны менә хәзер үк алып куйсагыз була үзегезгә. Менә монда 4 штук. Алабыз да, моны суга эретеп куябыз. 1 литр җылы суга крышка белән яптык, бер нәрсә булмый анарга. 10 еллап та торырга мөмкин. Камфара белән Госел кыендырганда шул суны үзебез мәетне кыендырганда салабыз камфаралы су белән. Бу безнең җирлектә гореф-гадәт, дин кардәшләрем. Дальше киттек. Кәнәфер. Менә аптечкада минем әле кәнәфер дә бар. То есть гвоздика. Менә мондый бар. Менә мондыйны алсагыз була. Бу инде тимәгән. Аның срогы достаточно, 2-3 ел, бер дә бозылмый. Бу тоже гореф-гадәт. Мөселманнарда. Без моны лифафа белән изар арасына сибәбез. Тәмле ис килеп торсын. Кичкырын ясаганда, кәфене кискәндә уже сибеп куйсак бик матур була инде. Тәмле исләр килеп тора. Иншалла. Тагын нәрсә дин кардәшләрем? Менә минем монда качы булды. Менә качы. Обязательно аптечкада качы да бар. Бик кирәк. Шундый бер хәл булды. Бер җылы мәеткә бардык җуырга. Беркем дә өйдә юк, әнисе дә һәм мәет кенә. Кач эзләдек, таба алмадык, пычак белән кисергә туры килде. Шуңа күрә чиста, матур, чиста качы, менә шулай куйсак, бик кирәк. Әлбәттә инде җеп белән инә, тереле кәфенлекләр була. Если метр булса, лифафа белән изарны тегергә туры килә. Хәзер инде метр ярымны. Менә чиста, яңа җеп һәм инәләр. Ике инә. Моны обязательно алабыз. Дин кардәшләрем, менә тагын минем менә монда компас бар. Менә бу компас белән кыйбланы табабыз. Без мәетне э, җуырга килсәк, тынчыгырга килсәк, кыйбланы белергә тиеш. Кая карап мәетне ничек салабыз, ничек укыйбыз, кая карап намаз укыйбыз, менә бу бик кирәкле әйбер. Аннан соң менә тагын минем менә монда бар жидкость для снятия лака. Бу нәрсәгә кирәк? Әйе, Алланың рәхмәте булсын, барыбыз да беләбез, безнең э, тәһарәтебез дөрес булмый, бармакларда, э, тырнакларда, аякта да э, лак булса, шулай бит. Шуңа күрә тәһарәт алганда менә моны обязательно, если әбиләрдә булды, олы яшьтәге әбиләрнең дә тырнаклары буялган булды, бу безнең аптечкада булырга тиеш. Ацетон для снятия лака. Тагын дин кардәшләрем, менә минем монда ручка белән блокнот та бар. Барсы да әзер, ручка белән блокнот һәм дә календариклар. Килдек, санап бирәбез, кайчан була өче, кайчан була җидесе. Һәм дә менә шул блокнотка мин язам, кем, фәлән-фәлән, исемнәре, телефоннарны һәм бер-беребез белән аралашканда тиз генә язып та бирәм аларга. Менә яздым да бирдем. Менә бу минем телефоным. Шалтыратырсыз, кырыгына хәтле укырга кирәк булган чагында. Менә бу кирәк әйберләр. Менә монда минем тагын нәрсә бар. Менә монда минем бар шпаргалка. Менә бу шпаргалканы да күрсәтәм, сез дә ясыйсыз. Ул онытыла. Килдек, көн саен мәет җуып йөреп булмый шулай бит. Менә монда ничек җәергә покрывал, одеяло, лифафа, изар, бөтен әйберләр. Менә бу аптечкада минем бар шул әйбердә. Һәм дә тагын минем менә монда бар әле ике бинт. Киң бинт, не обязательно стерильный. Бу безгә кирәге чыга төрле-төрле әйберләр эшләгәндә, бәйләгәндә, юрган бәйләгәндә, одеял бәйләгәндә. Ике бинт. Бик әйбәт, әлхәмдүлилләһи шөкер. Так, менә монда минем төелгән кәнәферем дә бар, әлхәмдүлилләһи. Инде иң мөһим, иң зур әйбер, нәрсә кирәк безнең аптечкабызда әзерләгәндә, бу 10 метр марля. 10 метр марля, менә 10 метр. Әүвәл инде кулланалар и вафельный сөлге белән. Хәзер инде марля белән. И 10 метр, 10 метр минем менә бәс. 10 метр бәс, ширина метр 50. Әйе, иншалла. Сатуда бар. Кемнең инде иске булган әбиләрнең, бабайларыннан калган, иншалла, алар шуның белән генә кулланабыз. Әле менә тагын бер яңалык керттем. Менә бу бөтен аптечканы мин менә шул сеткага тутырам да и куям бер җиргә. Шулай бит, ашарга сорамый, бер көндә кулланабыз. Әле менә аптечкага кермәгән дин кардәшләре менә мондый бер әйбер дә булып чыкты. Менә бу депилятор, шулай бит? Күргәнегез бар? Может, кайсы әбиләр кулланмаганнар да моның белән. Менә бу Рузалия ханым яңа әйбер булды. Шулай бит? Бу юк иде. Әле аптечкага да кертмәгән. Тормыш шулай, э, безнең хәзер төрле хәлләр була. Если бабай или әби авырып ята, аны җуындырырга бик авыр. Ә безгә култык асларын, промежностьларны обязательно чистартырга кирәк. Тырнакны кистерәләр инде авырып яткан кеше. Ә менә моның белән бик уңайлы, дин кардәшләрем, бөтен җиребезне чистартып алырга. Чистартабыз да алабыз. Җүешлибез башта, шулай бит, менә мин үзем дә кулланып карадым, бер ханым әйтә, алмый булышмый дип. Менә бабай авырып ята, ваннага, мунчага алып керергә авыр, ә уже вакыты килеп җитә, булышырга, чистартырга кирәк, шулай бит, дөрес иттереп озатырга кирәк безгә. Аласың да җүешләтәсең һәм бу кремны сөртеп куйдың. Бу самый хороший крем, нежный, Үзе увлажняющий. Аннан соң менә шул ни белән, скребок белән аккуратно гына шул сакалларын можно даже алырга. Бабай да кисми дә, чистартмыйбыз да, бер нәрсә дә кирәкми. Бик матур чистара. Менә моны кемнең олы яшьтәгеләр бар, авырып ятучы әниләрегез, күршеләрегез тәкъдим итегез. Болар төрле-төрле, ләкин менә бусы иң әйбәте, мин үзем сайлап алдым. Үзем дә кулланып карадым. Ала инде. Ала, бик әйбәт ала. Әйе, ләкин көн саен моның белән кулланырга тәкъдим итмим. Бу химия, все равно. Но авырып яткан кешегә бик җиңеллек китерә. Култык асларын, промежностьларын һәм бабайларның менә сакаллары да була. Алар җудыртмыйлар да авыру кеше. Шуңа күрә менә моны алып аптечкагызга обязательно алып куегыз һәм тәкъдим итегез. Менә шул безнең аптечкаларыбыз, дин кардәшләрем. Әле аптечкада тагын менә мондый әйберем дә бар. Күрсәтәм. Менә монда минем дарулар, иншалла. Бу дарулар үземә дә, җуырга килгән кешеләр дә, менә монда корвалол да бар, Темпалгин да бар, глицин да бар, валидол да бар. Менә бу әйберләр белән инде безнең аптечкада ятырга тиеш. Шулай бит. Килдең, каян кешедән сорап булмый, әллә алар белмиләр, әллә бар, әллә юк. Һәрберебезнең үзебезнең мин куллана торган даруларыбыз үзебез белән йөри. Мәет җуырга безне чакырдылар, төн чыгырга чакырдылар. Мин менә шул сеткамны алдым, аптечкам, шулай бит. Менә бу сеткамны алдым да, мәчеттән җибәрделәр, мин сезне чакырдым. Мин киттем шуның белән, шулай бит? Иншалла, монда минем бөтен әйбер, миңа нәрсә кирәк, барсы да менә монда. Аңладык, мин кардәшләрем. Сорауларыгыз булса, сорыйбыз. Икенче дәрескә әле тагын бер әйберебез калган безнең монда зубочисткалар дигән. Шулай бит? Резиночкалар да бар монда, зубочисткалар да бар. Монда инде нечкәлекләре күп. Килгәч өйрәнербез, резиночкаларыбыз да кирәк, зубочисткалар нәрсәгә кирәк? Зубочисткалар кирәк була. Мәетнең авызыннан Я борыныннан килә торган була кан, я су. Аккуратно зубочистка белән менә шулай тутырабыз борыннарына. Ерак алып китергә булса, анда буагамы, апаскамы, 4 сәгать, 5 сәгать мәет авызыннан су, сулар һәм каннар килмәсен өчен борынына, авызына тутырабыз, иншалла. Бу китапта безгә кирәкле әйберләр бар. Кечкенә, күрдегезме, аптечкага да сыя. Әйе, үзең белән барганда Төн чыгырга. Рузалия, покажи, пожалуйста, тоже. Менә. Әйе, иншалла. Үзең белән алып барабыз. Монда сүрәләр. Монда Ясин сүрәсе, монда Мульк сүрәсе бар. Монда тагын бар кәфенлек ничек кисергә һәм сораулар, сораулар, сораулар. Бик, бик кирәкле китап, кечкенә генә булса да, үзең белән менә шулай аптечкага куясың да, үзең белән алып бар. Барасың, бик уңайлы. Пигамбәребезнең хәдисе бар, шулай бит, гыйлем аласың килсә, гыйлем алырга Кытайга хәтлек тә барырга кирәк, шулай бит? Әлбәттә, дин кардәшләре, менә монда Төрле төбәктән, авыллардан да килеп гыйлем алалар. Биектауларда булды, Куюкидан да килделәр, төрле авыллардан. Менә Рузалия ханым меңьеллыктан укып йөри, иншалла. Нәселдән бер кеше генә булса да, ул гыйлемне алырга кирәк. Менә Сания ханым, ул Зеленый Долда укыта, шунда тора, ул да килеп алды, килеп ала. Һәм менә бу шәкертләрем минем, әлхәмдүлилләһи, Северный поселокта. Алар шунда гыйлем алалар һәм монда килеп тә гыйлем алып киттеләр. Алланың рәхмәтләре булсын, дәвамлы булсын, алган гыйлемнәребез дәвамлы булсын һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булып бер-беребезгә булышырга насыйп булсын. Менә үзем дә аптечка ясадым. Гүзәл ханым әйткән бөтен нәрсәләр список буенча бөтен әйберем дә бар, иншалла. Үзем белән алып йөрим кирәк вакытларымда. Гүзәл ханым, менә э, хәзергесе вакытта бит өйдә мәет юып азыпланыш юк күп очракта. Э, хастаханәләрдә юып эшен бетереп кайталар. Менә сезнең фикерегез ничек? Э, мин үзем, әлбәттә, шәкертләрем белән дә өйрәткәндә йөрим, мәчеттә дә җуабыз. Иске таш мәчеттән менә шәкертләремне алып барам үзем белән. Аларны өйрәтәм. Төрле хәл булырга мөмкин иде. Кечкенә э, бер бүлмәдә торалар, кечкенә бала бар анда. Анда мәет җуырга уңайсыз. Или әби белән бабай, икесе дә авырталар. Әби мәрхүм булып киткәч, бабайга бик авыр иде җуырга. Шуңа күрә була төрле хәлләр. Ә менә хәлле кешеләр? Хәлле кешеләргә, әлбәттә, әлбәттә аларга менә актык мәртәбә әниемә я туганыма э, өйрәтергә кирәк, ну, озатырга кирәк иде. Ул бик дөрес була. Монда балаларыбыз да, оныкларыбыз да, күршеләребез дә барсы да кереп саубуллашалар. Һәм төн чыгу ул әлбәттә безнең гореф-гадәт. Шәһәр җирендә югалып бара торган, ләкин ул бер дә хуплана торган хәл түгел. Әйбәт иттереп, матур иттереп төн чыгып, тәсбихлар алып, әби-бабайлар җыелып, бергә киңәшләшеп озатырга кирәк. Өйдә матур иттереп җуырга, ул балаларга бер нәсыйхәт тә булып тора. Мәетне саклап чыгарга тиешләр, әйме? Анда ничәдер кеше чакырылырга тиеш һәм алар э, аерым догалар укырга тиеш. Шул хакта сөйләгез әле. Шул хакта безнең дәресебез бар. Анарга бер сәгать безнең дәресебез. Ул дәрестә без аңлатабыз, төн чыгарга кем барырга тиеш. Менә мәчеттән җибәрәләр һәм туганнар үзләрен ничек тотарга, нинди киемдә килергә. Кием дә бик мөһим монда, мөселманнар хатыннары ничек киенеп, нәрсә укырга, нинди догалар Коръән укырга ярыймы? Менә ул безнең бер сәгать зикерләр әйтеп утырабыз инде. Лә илаһа иллаллаһ. 100 мәртәбә һәм 100 мәртәбә Мөхәммәд Расулуллаһ. Аны әйтәбез, һәм догалары бар. Менә мин папка әзерлим, монда килгән кешеләргә барсын да аны таратам. Һәм китапта да бар ул безнең. Менә Самматов китабында өч китап мин тәкъдим итәм. Һәм дә Камил Сәмигуллинның чыгарган китабын Ул настольная книга. Әлбәттә, бөтен кеше мәет җуып йөри алмый, но кешенең гомерендә бер мәртәбә була. Әнине сатабызмы, әтинеме, туганнарыбызмы, нәселдән бер кеше менә монда килеп өйрәнәләр, гыйлем алалар. Мөхәммәдия бетергәннәр барсы да менә безнең мәчеттә алып чыгалар бу гыйлемне, экзаменнар биреп, иншалла.